Эфирда Татарстанның көньяк-көнчыгыш хәбәрләре. Студияда Лилия Шафигуллина. Исәнмесез? Бүгенге программада. Мәрхәмәтсез гамәл, әлбәттә, сугбай этләр үлеменең сәбәбен тикшерәләр. Исән калган хайваннарны табиблар аякка бастыра. Көчекләргә ничек ярдәм итеп була? 60 яшьтән өлкәнрәкләр өчен ретро кичә. Бию һәм костюмнар парады белән әбиләр һәм бабайлар яңа елны каршы ала. Озын гомер сере нидә? Матурлар һәм йомшаклар. Гапсабировлар хуҗалыгында дистәләгән куян яши. Яңа ел хуҗаларын ничек сыйларга һәм тәрбияләргә? Әлмәт районының Нолинка авылында сугбай этләрне кансыз рәвештә үтергәннәр. Социаль челтәрләр буйлап таралган кадрлар интернет кулланучыларны шаккаттырды. Агуланган берничә көчекнең гомере өчен ветеринария үзәге табиблары көрәшкән. Безнең иҗат төркемем әлеге хәлне ачыкларга тырышты. Котышкыч кадрлар, жансыз хайваннар чокырда ята. Соңрак аларны волонтерлар ясаган будкалар белән бергә шүп контейнерларына илтеп ташлаганнар. Этләр йортсыз булсалар да, алар артыннан волонтерлар даими карап, хайваннарны ашатып торганнар. Мондый фаҗигаләрнең төп сәбәбе кеше. Җирле халык сүзләренчә, биредә бакчачылардан соң бик күп этләр барлыкка килә. Алар үз йортларына küçük һәм мәче балалары алалар, ләкин дача сезоны беткәч, хайваннар урамда кала. Этләрне бик мәрхәмәтсез рәвештә юк иткәннәр. Берәүләрен агулаганнар, икенчеләренә төрле тән җәрәхәтләре китергәннәр. Әлеге факт буенча полиция бүлегенә гариза кабул ителде. Хәзерге вакытта тикшерү бара. Аның нәтиҗәләре буенча җинаять эше кузгатылачак. Олы этләрдән калам küçекләр дә агуланган. Өчесен ветеринарлар коткарып калган. Берсе бик авыр хәлдә булган. Табиблар хайваннарның ашказанын юдырткан, мөмкин булганча дәвалаган. Küçекләр ныгач, алар стерильләштерү, котыру авырына вакцинация үткәннәр, шулай ук паразитлардан эшкәртелеп, чиплы табылганнар. Әлегә küçекләрне волонтерлар үзләренә алган, элекеге урынга кайтарга куркалар. Бу küçек арткы тәпиенә баса алмый, сөякләренә зыян килгән. Хәзер ул менә шулай итеп өйдә тернәкләнә уза. Привязывается к детям. Для взрослых не любят и смертно. Әгәр дә сез хайваннар язмышын яхшы якка үзгәртергә һәм алар өчен хуҗа булырга телисез икән, экраннарда күрсәтелгән номер буенча шалтырата аласыз. Нолинкада калган эт тә йорт эзли. Ул да тиешле прививкалар алган, стерильләштерү үткән һәм чипланган. Зей районының 3 авылында яшәүчеләргә медицина ярдәме тагы да якынайды. Гулькин, Урсай һәм Новоспасск авылларында фельдшер-акушерлык пунктлары ачылды. ФАПлар Татарстанның сәламәтлек саклау үсеше республика программасы кысаларында сафка басты. Алар якынча 900 авыл кешесенә исәпләнгән. Тулара киләсе сюжетта. Яңа ел бәйрәме алдыннан районда булган төп вакыйгаларның берсе Гулькин авылында мөһим объект фельдшер-акушерлык пункты кулланылышка тапшырылды. Бинаны ачу чарасында район башлыгы Разиф Кәримов авыл халкын елның төп вакыйгасы белән тәбрикләде. Сегодня мы, открывая ФАП, я от себя лично, от исполкома совета, хочу вас поздравить, значит, данным объектом. Пусть, ну, конечно, пусть меньше валите, значит, ковидные 2 года нам, значит, показали о том, что отношение к своему здоровью, оказывается, надо менять. Фельдшер-акушерлык пунктын ачу чарасында Татарстан Республикасының Дәүләт Советы депутаты Николай Нефёдов һәм Татарстан хөкүмәтеннән район кураторы Иван Гущин катнашты. Гулькиндә фельдшер-акушерлык пункты Татарстан халкына беренчел медик-санитар ярдәмне камилләштерүгә юнәлдерелгән чараларны тормышка ашыру программасы буенча төзелде. Чара барышында бинаны төзүдә зур тырышлык куйган хезмәткәрләр бүләкләнде. Бу көнне Урсай авылында да сөйнешле вакыйга булды. Биредә шулай ук фельдшер-акушерлык пункты үз ишекләрен ачты. Ул Татнефть акционерлык җәмгыяте сәламәтлек саклау юнәлеше буенча грантлар конкурсы кысаларында төзелде. Объектны сафка бастыру 5 миллионнан артык сумга төшкән. Сәламәтлек саклау бинасының шәһәр үзәгеннән читтә урнашкан авыл җирлеге өчен мөһим булуын чара кунаклары да аерым билгеләп үтте. Биредә халыкка сыйфатлы беренче медицина ярдәме күрсәтү өчен барлык шартлар да булдырылган. Яңа Спас авылында да тантаналы шартларда фельдшер-акушерлык пункты ачылды. Район башлыгы Яңа Спас халкының куанычлы вакыйгалары белән уртаклашты. Бина Татарстан халкына беренчел медик-санитар ярдәмне камилләштерүгә юнәлдерелгән чараларны тормышка ашыру программасы буенча төзелде. Объект төзелешенә 6 миллионнан артык сум күләмендә акча тотылган. Иң мөһиме, халык кына авырмасын. Адилә Бирханова, Александр Тимофеев, Денис Ипатов, Көньяк-Көнчыгыш хәбәрләре. Бөгелмәнең Карабаш бистәсе һәм Леногорскиның юбилейный паркында нефтчеләр яңа ел бәйрәмнәре оештырды. Балалар һәм өлкәннәр әкияти маҗаралар һәм уеннарда катнаштылар. Шыршы тирәлим әйлән-бәйлән уйнадылар, ярыштылар һәм бүләкләр алдылар.
Карабаш бистәсендәге кышкы шәһәрче кунакларын әкияти бизәлеш таң калдырды. Балалар таудан шуа бозлы биналарда уйный. Нәкъ үзәктә җем-җем утлы шарлар һәм ялтыравыклы уенчыклар белән бизәлгән чыршы. Яңа ел гүзәле янында тылсымлы спектакль бара. Кар кызы, Буба исемле йорт иясе һәм башка әкият геройлары белән балалар зур маҗараларга эләгә алды. Бәйрәм кунаклары кайнар чәй, кыймак һәм ботка белән сыйландылар. Балалар кызыклы уеннарда катнашты, рәхәтләнеп җырлады, биеде, күңел ачты. Барлык сынауларны да узгач, балалар Кыш бабайга бәйрәм оештырырга ярдәм итте. Тырышлыклары өчен һәркем татлы бүләк алды. Юбилейный паркында да күңелле булды. Балалар әти-әниләре белән бергә кызыклы яңа ел вакыйгасына эләкте. Бәйрәмгә аларны мавыктыргыч әкият, көләч йөзле геройлар һәм яңа ел мөхите көтте. Кайнар мичтә хуш исле кыймак пешкәч кунаклар кайнатма һәм чәй белән сыйланды. Яңа ел сәгатен табу һәм төзәтү өчен балалар берләштеләр. Күмәк эш бар каршылыкларны җиңде. Ачык һавада оештырылган конкурс һәм уеннарда катнаша вакыт сизелмичә дә үтеп китте. Әлбәттә, беркемдә бүләксез калмады. Моннан тыш, бәйрәмдә катнашучылар күңелле хисләр, уңай тәэсирләр алды һәм яңа ел бәйрәменең тылсымлы мөхитендә чын-чынлап ял итте. Киләсе сюжетыбыз геройлары үзләрен ретрошылар дип атый. 60-тан алып 93 яшькәчә пенсионерлар картаерга бер дә ашыкмый. Аларны һәрберсе танго, буги-вуги, вальс һәм твист биргә ярата. Яңа елга багышлап өлкәннәр бәйрәм кичәсе оештырды. Бер мәйданчыкта Зора Шәһризадлары очрашты. Пенсионерлар озын гомер серләре белән уртаклашты. Кыш бабайга ышанырга, чыршы янында әйлән-бәйлән әйләнергә 60-та да соң түгел. Ретро бию клубына йөрүчеләр пенсионер булу һич кенә дә активлыкка, аралашуга һәм танго биергә кумаучы аламы дип саныйм. Клуб 2010 елда оешкан, ләкин күпләр бер-берсе белән 80-нче елларда ук таныш. Ул вакытларда улар Нефтче мәдәният сараенда бию түгәрәгендә очраша торган булган һәм бүгенге көнгәчә дус тату мөнәсәбәттә калганнар. Һәр шәмбе көнне Асоль кафесында пенсионерлар кичәләр уздыра. Бу юлы Йомаклы бәйрәме оештырырга булганнар һәм кичә маскарадка әйләнде. Валентина Валенюк балачакта яңа бәйрәмнәрендә һәр вакыт кар кызы булып киенгән. Ханымның яраткан төсе кызгылт сары. Шуңа күрә бу юлы Валентина төлке образын сайлаган. Ретро клубына ханым инде 5 ел йөри. Биюләр кәефне күтәрә, яшәргә көч бирә ди ул. Клубта катнашучыларның яше 60-тан башлана һәм 90-100гә кадәр үк җитәргә мөмкин. Константин Кузнецов тиздән 93 яшьлек туган көнен каршы алачак. Пенсиягә кадәр кранчы булып эшләгән, зур йөкләр күтәргән. Хәзер һәр шәмбе көнне 4 ел биергә килә. Ират армиягә кадәр дә вальс һәм фокстрот белән шөгыльләнгән. Рәхәтләнеп биергә бер качан да соң түгел. Моны тагын бер Константин раслый. Константин Васильевич сугыш узган кеше. Коронавирусны кичергән, 3 ай хастаханәдә яткан. Аяклары авыртуга карамастан ул башка пенсионерлар белән күңел ача. 15 яшьтән үк биергә һәм җырларга ярата. Якынлашып килүче яңа ел белән ретрошыларны Кыш бабай һәм кар кызы котлады. Тылсымчы һәм аның оныгчылыгына пенсионерлар костюмнар парадын тәкъдир иттеләр. Өлкәннәр гүя бала чакка эләкте. Кемдер юлбарыс, принцесса булып киенгән, ә берәүләр шәфкать туташым яки солдат кебек чын образлар сайлаган. Бер мәйданчыкта шулай ук Шәһризада, Зора һәм Ут хатын-кыз очрашты. Нина Михайловна клубка инде 10 ел йөри. Ул Әлмәткә күченеп килгән һәм фикердәшләр табуына чиксез шат. Чөнки биредә беркем дә игътибарсыз калмый. Яңа елга ретрошылар бер генә теләктә калалар. Киләсе бәйрәмнәрдә шул ук составта очрашырга насыйп булсын иде. Көнчыгыш календаре буенча киләсе ел символы куян санала. Баулыда яшәүче Габсабировлар гаиләсе үз хуҗалыкларында дистәләрчә озын колаклы йомшак кайлар асрый. Куян тоту авырмы һәм аларга нинди тәрбия бирергә кирәк? Индира Сайфуллина дәвам итә. Киләсе ел тыныч һәм матур булырга шаган. Чөнки киләсе ел безнең куян елы. Ә куян ул йомшак һәм дустана мөнәсәбәттә. Баулулы Фәнис Инсапов куяннарын көне буе тәрбия итә, кайсына ашарга сала, кайсыларын кулына алып ярата. Арада усалраклары да бар бугай. Андыйлары хуҗаның тотканын яратмыйлар. Ничә ел куян асрыйсыз? Примерно бер 30-дан артык ел. Ничә шәһәр башка җиткәне бар? Менә мин тордым Вагапода,
Ул Вагапода потом монда йорт битердик та, монда күчтек. Вагапода торганда 150-200 га хәле җитә куяннар. Фәнис Габсабиров сүзләренчә, бер ана куян бер юлы 10-12 бала китерә. Алар бераз үскәч, хуҗа куян балаларына авыруларга каршы вакцинация үткәрә. Куяннар чисталык ярата, тамаклары тук булса гына үрчиргә сәләтле. Куяннар начар ризык ашамый ди хуҗа кеше. Менә шундый урман печәне ярата, урман печәне менә гел исе килеп тора, запах шундый приятный. Шуны ярата, солы, арпа, салам менә, монда менә әле солы, менә шулай салам да, шуннан ашыйлар алар. Менә шундый ниләр, бүтәнчә тугып нитеп бетерәләр бит. Менә шунда үрелеп ашыйлар. Печән, кишер биргәлибез. Фәнис Габсабиров сүзләренчә, куяннарның балаларын кулга бөтенләй тотарга ярамый. Юкса ана куян аларны яратмый башлый. Йорт куяннарының да кешеләрнеке кебек холыклары төрле. Куяннар нинди генә булса да, киләсе ел символы буларак, аннан яхшылык кына көтәбез ди Фәнис агай. Исәнлек, саулык бөтенсенә дә телим. Индира Сайфуллина, Булат Минхаҗев, Көньяк Көнчыгыш хәбәрләре. Тағы да күбрәк яңалыклар һәм тапшырулар безнең сайтыбызда урнаштырыла. Без социаль челтәрләрдә бар, хәбәрләр юлагыз. Бүгенгә менә шулар, мин сезгә файдалы яллар, күңел тынычлыгы телим. Исән сау булыгыз.